Моңарчы югалганнар да. Әфәнде, ишекне ачуыгызны сорыйм. Башка әйберләр турында сөйләшсәк нәрсә? Габдулла рациясына тоткан тапшыру. Французча бер şey әйтте, алар үлеп бетте. Без башкаларга әйтергә тиеш. Нәрсә? Һич кем бер нәрсә дә әйтмәс. Без белгәнне аларга сөйләсәк, аларны өметсез калдырачакбыз. Димәк, алдыйбызмы? Мин су таптым, чиста су, үзәндә. Иртән беренче төркем белән барабыз. Барыга теләмәсәгез, башкача файда китерегез. Чөнки һәркем үзе өчен бу монда эшләми. Гафу итегез. Сез минем улымны күрмәдегезме? Мин китәм. Читкә, ауга. Һәм рәхмәтле булыр идем. Әгәр сез минем малайны күзәтеп торсагыз, мин кире кайтканчы. Сез каршы түгел, дөресме? Мин белергә телим. Сиңа белмәсәң яхшырак. Нинди сәбәп? Юк, алай түгел. Сәбәпләр булды инде. Моның турында сөйләшергә теләмим. Син һәм бу татуировкалар башка сыймый. Син безнең текә нейрохирург? Әйе, мин. Текә. Сүзле якынлыкны тәмамласагыз, без барырга тиеш. Кешеләр безне чиста су белән көтә. Ак каучы сабырлыгын югалтты инде. Ярар. Әйдәгез киттек. Эй, Чарли, Джектан татуировкалары хакында сора. О, мәхәббәт уены башланды. Мин сезнең өчен шат. Шампан шәрабы телисезме? Сез нидер оныттыгыз. Чынлапмы? Нәрсә? Атам, Аның кунаклары бар. безгә моннан китәргә кирәк, хәзер үк. Кая? Америкага. Сун, миңа кара. Мин сине яратам. Һәм синең белән качарга теләмим. Бу безнең бердән-бер мөмкинлек. Атаң моңа юл куймас. Безгә аның рөхсәте кирәкмәс. Бу безнең юл. Мин атаң белән сөйләшәм. Мин аңа аңлатып бирәм. Әтиемне белмәгән өчен син хәзер шулай сөйләшәсең. Мин үземне беләм. Ничек матур. Кызганам. Бу бриллиант түгел. Тик берәр кайчан ул да булачак.